Алабугадагы Елаз заводында шын мәгънәсендә ут чыгарып эшлиләр. Белгәч, яңа экскаватор өчен детальләр ясый. Эшләргә эш булгач, алдагы көнгә өмет бар димында 30 елдан артык эшләүче Ильяс Сабиров. Мин бу эшне яратам. Безнең коллектив шәп. Заводта 900 кеше эшли. Бу шәһәрдәге иң зур коллективларның берсе. Аның эшчәнлеге белән бүген Татарстанның икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов һәм Дәүләт думасы депутаты Максим Топилин таныштылар. Министрны яңа шартларда запас частьләрне кайдан алулары, әзер товарны кайда сатулары кызыксындыра. Двигатель, коробка и мост. Да. Двигатель мы вопрос решаем. Елаз ил икътисады өчен мөһим булган предприятие санала. Монда экскаваторлар һәм нефть тармагы өчен агрегатлар җитештерәләр. Станциялар башлангач, чит ил запчастларын үзебезнекенә алыштырганнар. Узак еллар эшлидек Төркия белән. Но аннан инде соңгы вакытта төрекләр алар үзләренең бу детальләрен Италиядән алалары, инде Индиядән алалары. Шуның өчен без дә теге турыдан-туры кайтаруга шул компаниялар белән шул илләрдән күчкән идек. Санкциялар килеп чыккач, кире шул үзебезнең дусларыбыз, аркадашларыбыз төрекләр белән эшләргә әйләнеп кайтырга туры килде. Алар безнең өчен заказ биреп, шул илләрдән алып безгә кайтаралар товарлар. Санкциялар башлангач, иң беренче чиратта двигательләр белән кыенлыклар килеп туа. Тракторның йөрәге булып саналган моторны иң башта Англиядән кайтарта торган булганнар. Ә инде хәзер Ярославль шәһәрендәге мотор җыю заводы белән килешү имзалаганнар. Ул чит илнекеннән егәрлеге буенча да, кыдрәте буенча да калышмый диләр. Ә инде заводның көченә килгәндә, көн сайын менә шундый 2 экскаватор чыгаралар. Бүген завод җитәкчелеге штаб вәкилләренә һәм депутатларга үз тәкъдимнәрен җиткерде. Беренчедән, комплект материалларын Татарстанда җитештерә башларга кирәк. Моның өчен федераль ярдәм булуы мөһим. Икенчедән, электроника мәсьәләсе бар. Техникага куела торган җиһазларны Испаниядән кайтарганнар. Хәзер юл озыная, вакыт сузыла. Чөнки шул ук әйберне Төркия аша кайтарырга туры килә. Хәзер Екатеринбургтан алу теләге бар, ләкин бәясе кыйммәт. Елаз заводы быел дәүләт ярдәм буларак 11% ташламалы кредит алган. Что такое технология кальций-кальция? Она позволяет уменьшить сырьевую составляющую. Елаздан Алабуганың тагын бер зур предприятиесе аккумуляторлар заводына күчтеләр. Санкциялар кертелгәч, безнең продукциягә ихтыяҗ артты ди директор. Башта аккумуляторлар өчен кирәк яракны Канада, Франциядән алганнар. Хәзер Төркиядән, Кытайдан, Һиндстаннан кайтаралар. В последнее время, конечно, в связи с введением новых детальләрне алып кайту ягыннан хәзер кыенрак, озакрак вакыт уза, ләкин эш тукталмады. Элек без Үзбәкстан, Төркия, Кытайга сата идек. Хәзер экспорт тукталды. Елына 700 мең аккумулятор ясыйбыз. Бу санны 15%-ка арттырырга ниятлибез. Бүген штаб җитәкчелеге Алабуганың 5 предприятиесендә булды. Елаз аккумуляторлар заводы Эстон төрекләрнең Кастамону һәм Хаят оешмалары. Күтәрелгән мәсьәләләр охшаш, алар логистикага бәйле. 5 предприятияны карап чыктык. Елабужский районында. Предприятиялар белән очрашуларында без күрәбез, алар инде булган проблемаларны үзенчә хәл итәләр. Хөкүмәттән килгән ярдәмне без тоже бүген карап, алар белән тоже кулланып, аларга тоже шул ярдәм була дип без шунабыз инде. Кайсы предприятие әйтә инде, менә импортный составляющийлар буенча тоже проблемалар бар. Менә бу мөмкиндә безгә инде хәзер теге уйланырга вакыт бик күп түгел, хәзер безгә бөтен эшне тиз эшләргә кирәк. 2 месяца назад мы, наверное, таким каленым железом пытались допытаться у предприятия. 2 ай элек без оешмалардан инде каршылыклар булуын ачыкларга тырыша идек. Хәзер барлык нечкәлекләрне аңлыйбыз. Дәүләттән ярдәм бар, ташламалы кредит системасы эшли. Первые пакеты мер поддержки — это кредитные ставки, это льготное субсидирование, это импортозамещение, это различные разрешительные процедуры, которые были упрощены. Вот этот первый большой пакет мер, он свою роль сыграл. Бүгенге көндә республика икътисадында аеруча мөһим роль уйнаучы федераль дәрәҗәдәге 60 предприятие бар. Шуларның 4-се Алабуга махсус икътисади зонасында урнашкан. Алабугадан Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.